Россия Темир юллары җәмгыяте тарафыннан Татарстан балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр арасында рәсем ясау бәйгесе игълан ителгән иде. Тимир юл кишүләрендәге күңелсез хәлләрне кисәтү максатында оештырылган бәйгедә зәй балалары да бик теләп катнашты. 27 апрельдә конкурска нәтиҗә ясалып, рәсем ясау осталары җиңүчеләр билгеләнде. Урман әкияте бакчасыннан 2 бала 2 һәм 3 урыннарга лаек булды. Награждается Шакирова Асей. Молодец. В рамках реализации мероприятий по снижению и профилактике непроизводственного травматизма с несовершеннолетними в зоне движения поездов в круглопольской дистанции пути был объявлен конкурс рисунков «Безопасная железная дорога глазами детей» среди воспитанников дошкольных образовательных учреждений в муниципальных районах Республики Татарстан. Җиңүчеләргә исә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Куркынычсыз тимир юл темасына рәсем ясау бәйгесе сентябрь аенда да уздырылачак. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.